Авыл исемнәре турындагы беренче чыгарылышыбызны біз Соба исеменең килеп чыгышы турындагы сүзгә багышларбыз. Соба сүзе, Соба атамасы, ул Соба районы һәм шәһәр тибындагы Бойлар Собасы поселогының исеме генә түгел, бүген көндә районда шушы атама белән йөртелүче авыллар да бар. Аларның составында шушы Соба сүзе бар. Шул исәптән Собабаш авылы, Шәпки Соба, Урта Соба һәм әле бүген көндә инде Туктар дип аталучы элек беренче атамасы Иске Соба дип аталган авылда бар булган. Инде бу атаманың килеп чыгышына килгәндә, бу турыда бик күп төрле фикер, бик күп төрле фаразлар, гипотезалар бар. Аны Савыт Соба белән бәйләү, Сап кую, кымыз йөртүче капчык Соба белән бәйләүчеләр дә бар. Аннан бит инде безнең таң алдыннан исүче җилне Соба җиле диләр, шуның белән бәйләп, шуның белән аңлатучылар да бар. Йемен җирендә бүген көндә инде юкка чыккан Соба халкы булган, аның белән дә бәйләп караучылар. Ленинград өлкәсендә Соба авылы һәм ул бик озын гына елга буенда, Соба елгасы буенда урнашкан, аның белән дә бәйләүчеләр бар. Коръән Кәримдә дә Суба сүзе бик еш очрый торган шушындый сүз һәм 34-нче сүрә Сәбә дип атала, аңа да аның белән дә бәйләүчеләр бар. Шул ук вакытта борынгы Болгар этнонимы Собакүл, Собакүлләр булган бит инде шундый халык, аның белән бәйләүчеләр дә бар. Һәм инде күпчелек белгечләр, тарихчылар әйтү буенча, әлеге атама ул шушында агучы, бүген көндә дә агып утыручы кичкенә генә инеш, ике инеш бар әле Соба исемен йөртүче, шушы инештән алынган дип әйтәләр. Инде инешкә бу атама каян килгән дигәндә, аны шушы җирлекләрдә яшәүче фин-угор халыкларының берсе чирмешләр, ягъни марилар белән бәйлиләр. Аларның теленнән су мәгънәсендә булган шушы сүздән килеп чыккан дип әйтәләр. Чыннан да безнең җирлекләрдә, бигрәк тә Казан артында бит инде куе урманнар булган һәм анда менә шушы фин-угор халыклар яшәгән. Бу инде дәлилләнгән факт. Монда инде күп шушы җирләрдә күпләп марилар һәм удмуртлар яшәгән. Менә бу Соба җирлегендә дә марилар яшәгәннәр. Ягъни чирмешләр, һәм бу инде сүз алардан калган. Сүз, әлбәттә, инде монда төрки халыклар килеп урнашкач, алар бер-берсе белән аралашып яшәгәннәр. Бер халыктан икенче халыкка сүзләр шушылай күчеп йөргән. Менә шушындай алынмалар барлыкка килгән бит инде. Һәм менә бүгенге көндә дә бу инешләр агып утыралар һәм алар шушы ук исемдә. Димәк, инде авыл исемнәрендә дә чагылыш тапкан бит инде бу сүз. Район шушы ук сүзне, шушы ук исемне йөртә. Фикерләр менә шушындый. Инде безнең үз чиратыбызда сезнең дә фикерне ишетәсебез килгән иде. Бәлкем безне карап утыручылар арасында без беләбез Соба ягыннан булучылар. Һәм инде бу атамага, бу исемгә карата үз фикерләре булган кешеләр дә бардыр. Сездән дә без фикерләрегезне комментарийларда көтеп калабыз.